Бала чакта, юкә чәчәк аткан вакытта, әлеге агачның күкләр белән айрым бер элемтәсе бар сыман тоела иде миңа. Гөш килеп шаулаган бал кыртлары шаукымында тылсымлы мөгъҗизага әверелә иде ул. Лаеш районының Кече Елга авылында гомер итүче данлыклы Зариповлар гаиләсенең төп нигезен эзләп килгәч, адресларга карамыйча гына юкәле йорт янына туктадык. Эчке сиземләвебез безне алдамаган. Бу аларның төп нигезе. Буыннан буынга шушы игелекле һөнәрне тапшыручы шәхесләр биредә гомер итә. Һәм аларның гаилә учаклары турында без бүгенге чыгарылышта сөйләшербез. Умартачылар дигәч, бары чыгып торган самавар, бүтән икмәк, кәндигә яңа гына кисеп куелган кәрәзле бал килә күз алдына. Зариповлар йортында мондый самаварлар, кызыклы тарихи ядкәрләр барысы да кадерле истәлек итеп тупланып, теркәп, җыелып барыла. Төп нигездә үзенчәлекле музей бүлмәсендә архивларда гына табарлык материал бихисап. Бу 7 бер туганның әти-әниләренә бәйле хатирәләрне күңелләрдә генә түгел, гамәлдә саклау өлгесе. Бу безнең гаилә музее дип тә әйтсәк була инде. Монда барлык экспонатларда үзебезнең әтидән, бабайдан, бабайның әтисеннән даже калган әйберләр бар. Барысында менә шулай бабай да саклый белгән. Бабайдан соң безнең әти белән әни дә саклый белгәннәр инде. Аллаһка шөкер, без дә менә сакларга тырышабыз. Менә монда бик хикмәтле язма күрәм әле мин. Бу аңлавымча әтиңнеке я бабайныкыдыр инде. Бу бабайныкы, бу бабайның кул язмасы, ул күбрәк гарәпчә язган инде, гарәп. Иске имла белән эшләгән. Иске имла белән, гарәп хәрефләре белән язган. Бу күзәтү көндәлегесеме? Бу күзәтү көндәлеге, ул көндәлек һава торышларын язып барган инде. Авылдагы барлык туган балаларның исемнәрен, туу тарихларын, вафат булган кешеләрнең вафат булу тарихларын барысында шулай язып барган инде. Һәм бик кадерле экспонат тубал. Бу безнең бабайыбызның тубалы. Менә ул юкә агачыннан, юкәнең кайрысыннан ясалган инде. Моңа 100 елдан артык. Моның белән инде безнең әти дә гомер буе кулланды. Без дә кулландык. Ләкин соңгы елларда без аны нинди хикмәтле, нинди кыйммәтле әйбер булган аңлагачтан тизрәк менә монда төшереп куйдык инде. Кадерләп шунда саклау өчен. Саклыйбыз хәзер әйе. Һәм бик кызыклы тегермән күрәм мин. Бу кул тегермәне бу авылда берәү генә булган һәм бөтен авыл халкы безгә килеп шушы тегермәннән бурыч тарттырганнар. Әле үземдә хәтерлим, кичкенә чакта минем 76-нчы елга, 80-нче елларда, менә 82-нче елларда хәтта безгә авылдан өлкән абыйлар килеп бурыч тарттыралар иде. Хәзер дә эшли. Хәзер дә эшли, бүгенге көндә дә әйе. Бүгенге көндә дә рәхәтләнеп, менә тарттырып алып була. Бурычта тарттырырга була, кофе да тарттырып алырга була. Кахвә дә тарттырып була. Әйе. Моның тартмасы да әле хикмәтле тартма. Әти безнең бер туган абыйсы Галимҗан абый. Ул сугышка кадәрле 39-нчы елларда авылдан чыгып китә Свердловск шәһәренә эшләргә дип инде. Һәм сугыш башланыр алдыннан әти бабайыбыз Галимҗан абыйга посылка җибәрә. Посылка юлда вакытта сугыш башлана һәм Галимҗан абыйны сугышка алып китәләр. Посылка Свердловск шәһәренә бара. Галимҗан абый анда булмаганга күрә, кире авылга, кире адрес буенча әйләнеп кире кайта. Адресантны тапмый кире кайта. Әйе, нинди авыр сугыш чорларында да менә посылкаларны югалтмаганнар инде. Бу бабайдан калган рам, менә умартасы да бар менә монда инде. Бу 100 елдан артык инде бу умартага. Бу революция кадәрге булган, моны Алпавыт умартасы дип йөртә иде бабайыбыз. Ул менә шушындый рам элеккечә ясалган, бу вертикаль рәвештә. Безнең бүгенге көндә безнең куллана торган рамнарыбыз алар белән булай горизонталь нидә инде. Хәлдә бу менә шушындый вертикаль хәлдә ясалган булган. Элеккеге менә бу 100 еллык рам. Һәм менә монда бабайыбызның беренче дөнья сугышында бирелгән медальләре Захара менә монда язылган. Захара 4 степени дип.
Менә бунысы Георгиевский крест бабайга Беренче дөнья сугышында бирелгән. Беренче бөтен дөнья сугышында. Беренче бөтен дөнья сугышында, менә монысы инде Икенче бөтен дөнья сугышында бирелгән. Ике сугыштан да бабайыбыз исән-сау кайткан әйләнеп. Ләкин улы малайын югалткан инде. Улы малайы сугышта ятып калган. Бөек Ватан сугышында. Бөек Ватан сугышында. Дәвәниләр, әбиләр үз куллары белән суккан, чиккән сөлгеләр, умарталыкка бәйле китаплар, 20нче гасыр башында нәшер ителгән дини басмалар, көн күреш кирәк яраклары, фронттан килгән өчпочмаклы хатлар, фоторәсемнәр, инде хәзерге буын шәҗәрәне туплап чыгарган тарихи язмалар да бар. Монда yetkәләр шул кадәр күп, аларның бөтенесен инде туплап, җәмәгатьчелеккә тәкъдим итү өчен андый уйлар бармы? Чөнки моның кадәр бай материалны келәттә үзегез өчен генә, балалар өчен генә дип тоту бәлки дөрес тә түгелдер. Шулай инде, без иң беренче чиратта үзебезнең балалар, оныклар шушында күреп үссеннәр дип, шундый ният белән ниттек тупладык дигәндә инде бер арага китердек менә шулай. Безнең инде балаларыбыз да, оныкларыбыз да байтак әни белән әтиебезнең бүгенге көндә 50дән артык онык һәм оныкчыклары бар. Зариповлар нәселенең һәм Зариповлар утарының дип әйтсәк тә була бит инде, музейлары ачылып, киңитеп, ишекләрен ачкан мизгелләрне күрергә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Амин. Чөнки моның кадәр бай материалны үзебез өчен генә дип саклау, бу инде бик үк дөрес тә булып бетмәс. Бик үк дөрес тә булып бетмәс. Зариповларның ядкәрләре арасында иң-иңе ул аларның инде 7-8 буынга күчкән, әти-әниләре васыят иткән, җанга якын шигыльләре. Балалар, оныклар гына түгел, килен кияүләр дә бу гаиләгә килеп кергәч, шушы һөнәрнең бар нечкәлекләренә төшенергә тырыша. Гомеремдә уйламасым, кайчандыр кияүгә чыккач, умарталар белән маташырга туры килер дип. Ләкин аларның нәсел-нәсәбәсен белеп яшәгәнсеңдер инде, бер авылда бит инде, бер чишмә суларын эчкәнсез. Безнең ул авыл зур авыл, әйтә алмыйм, бик яхшы белеп дип. Әнине мин беренче тапкыр, әтине дә шулай ук кыз сорарга килгәч күрдем. Бик якыннан танып белдем дип әйтә алмыйм инде. Менә шушы төп нигезнең утын сүндермәүнең сире ул да булса анда килгән киленнең игелеклелегеннән тора диде. Ул яктан караганда һәрберсенә ачык чырай белән игелекле булып бетүләре читенгә туры килмиме? Тормышта бит инде һәр нәрсә ике яклы. Үзләре алай булмасалар, миндә бик үк игелекле булып бетә алмаган булыр идем, бәлки инде. Бик җылы каршы алдылар. Мин бер нинди дулкынланусыз килеп кердем бу гаиләгә. Бик җиңел килеп кердем. Һәм тормыш юлы бездә Аллага шөкер җиңел дип бер-беребезне аңлап үтә. Шуңа күрә һәм әни үзе бик зирәк, бик акыллы хатын булган. Менә 7 баланы ул җыеп тота алган, балкорты анасы шикелле. Без аны гел королева дип нитәбез инде әнине, шулай чагыштырабыз, бөтенесен җыеп, бөтен уяны туплап, без аннан үрнәк алганбыздыр киленнәр. Ул һәр вакытта да менә мин яшь вакытта төрле хаталарың булгалый бит инде. Мин шуларны искә төшереп, кай вакытта каралы, әни шул вакытта да бер сүз әйтмәде бит дип. Ярар дип җайлап кына, әнинең бер бик акыллы ягы бар. Ул безгә бер нәрсәне эшләп бирмәде. Ул аңлатып торадыр, кысты биның камырын ничек җәясен, ләкин ул аны кулы белән эшләп күрсәтмәде. Кырыеңда торадыр, менә шушлай эшлисең дип. Яки өч пишмакны мин әнием әйтәм, 10 ел пешерәм бит инде шул өч пишмакны дип. Юк, гел ул аны камыры юка булсын, эше күп булсын дип шулай өйрәтеп торадыр. Ул эшләп өйрәтмәде, аңлатып өйрәтте безне. Әни белән бик тату тордык, күршедә генә яшәделәр. Башта әнилек анда тордык. Кияүгә чыккач башта 3 ел әниләрдә тордык инде. Анда да кайнанам бик акыллы кеше. Бик безнең Килендә кайнана туфрагыннан булган инде. Белмим. Әни бик сабыр иде менә. Сабыр, шундый ничек дип әйтим, зирәк хаты иде. Нәрсәдә чагылай, шушы зирәклеге дә, сабырлыгы да юл куя белүендәме, әллә нәрсәнедер җайлап кына өйрәтеп җибәрүендә, әллә бөтенләй дәшми калуындамы? Төрлечә булган. Ул бер вакытта да киленнәрне
кияуләрне гаепләмәде ул бер вакытта да. Нәрсә булса да, аның үз балалары гаепле һәр вакытта да. Менә шундый ние бар иде аның. Бер гадәте. Аңа бер вакытта да ул 7 балага аларның халкына, аларны ничек көйләп бетергәндер, ул мин аны аңлый да алмыйм. Шулай ул бит инде үзе дә шулай балкытлары карыйдыр әти янында. Шундай авыр хезмәт булса да, менә эссе көннәрен шул кадәрле мин яшь килен әле килгән чак кына ул шул безнең чакма булгандырмы? Булган инде. Бакчадан керә, тирләп шишенә инде намазга. Намазын калдырмыйдыр инде. Шундай шәм үрнәк булды инде безгә. Yani bir vakitte de alay karşı söz etmedi. O bik zirek bulgan, o gül yılmayıp kına yürüydür. Bizim eti kızı kanlıyı, min koy vakitte bik aptırıydırım. Nişiginde şuşlay kızı vakitte de nişik kaman yılmayı alay kendik. O isketkeşi o yaktan. Үзеңдә елмайып бетә аласыңмы соң менә Нурислам белән ниндидер мәшәкатьләр чыкканда, нәрсәнедер ул кире итеп эшләп куйса? Biz хатын кызлар тузынып куярга яратабыз инде, анысы сер түгел. Нурислам үзе дә бик акыллы, Аллага шөкер. O яктан дәшми кала белә ул да. Йөздән елмаю төшми инде алайса. Кирәк вакытта ул дәшми кала белә, кирәк вакытта мин тыелып кала беләм. Шулай үрелеп бара әкренләп. Нурислам, сез 7 туганнан төп нигездә калган төпчек малай. Мин төпчек булам, 7-нче. Тәрәз төпләрендәге яраннарның гел чәчкәдә булып торуы сездән тора дигәнсез? Һәм сезнең гаиләгездән. Менә шушы ышанычны, шушы өметне аклап яшәп буламы? Анысын инде башкалар әйтер, без тырышабыз инде кулдан килгәнчә. Үзеңә ничек? Син бит инде барыбер абый апаларыңның өметен аклап яшәргә тиеш булып чыгасың. Алар шушы тирәлектә төпләнсәләр дә, төп нигез синең карамакта. Шулай. Абыйлар, апалар барсы да читтә булсалар да кайтып йөриләр. Һәр вакытта инде бердәм шушында бергә җыелабыз, бәйрәмнәрдә бергә җыелабыз. Авыз ачтырганда, ураза гаетендә, Курбан гаетендә бергә җыелабыз. Шулай дәвам итәбез инде. Әбне әтиебездән калган 150 баш умартаны түкми чәчми дигәннәй, инде әтиебез вафат булганга 10 елдан артты. Шулай дәвам итәбез инде. Барысы да исән саулар, Аллага шөкер. Әтиебез кебек карыйбыз, тырышабыз. Бер оясында туздырмый? Бер оясында туздырмыйча, киметмичә шулай дәвам итәбез. Төп нигезнең тәрәзендә нур балкуында бит әле аның киленнәрнең дә өлеше зур. Дилсәр ханым белән. Ничегрәк? Утын сүндерми генә яшәп бетереп буламы? Ул да шушы авылныкы, шушы авылда туып үскән кыз. Без аның белән бергә 93 елда Төркиягә укырга киттек. Һәм шуннан бергә әйләнеп кайттык. Нурислам миннән 2 яшькә олорак, ул 2 класс алданрак укыды миннән. Садик элекке балалар бакчасы безнең бакча башында гына. Монда якын гына. Ул садикка йөргәндә колонкадан су, уенчык күрәккә су салып мине ишерткәнен хәтерли. Мин аларын хәтерләмим. Менә шул вакыттан ук минем колакны тешләп куйган күрәсең инде. Шулай насыйп булган һәм менә беренче курста без каникулга кайткан вакытта без 5 елдан соң өйләнешәбез диде. Менә насыйп 5 елдан соң без өйләнештек. Ул шундый конкретный кеше, үз дигәнен ирешә торган, Аллага шөкер. Амин дигән сәгатькә туры килгән инде. Шулай туры килгән инде. Йөргән җирләребез бер булды, ашаган ризыкларыбыз бер булды, тормышка карашларыбыз бер булды, юнәлгән юнәлешебез бер булды. Шуңа күрә без бер юнәлештә күзгә күз карашып кына тормасак та бер якка карап яшибез, Аллага шөкер. Уртак уйда бер якка карап яшәрлек килен кияүләр Зариповлар белән туганлашканчы ук иманлы, тәртипле гаилә икәнлеген белешеп, әлеге дә баягы колак тешләшеп кодалашалар. Бер генә искәрмәне әйтик. Гафур атлы егетнең сөйгәне үз авыллары кызы булса да, бераз шаяртырга уйлап, шактый озак ялындырып йөри. Бер авылда үскәч, бер җирлектә гомер иткәч, бүрәнәсендә шулай сөйләшеп утырулар кайчан башланды икән? Сөйлә инде.
Әйдә, Гафур абый, синнән башлыйбыз. 85 елына армия китергә кулга повестка алган идем. Армия китергә йөрим инде, авылга кайттым. Братнага безне калдырып тордылар, военкоматтан чыгардылар. Кайттым. Шурамда туй бара. Шул туйны карага төштек инде, безнең вакытта туй карау бар бит инде. Без 3 малай төштем, 3 кыз йөриләр. Шул вакытта мен әйттем, кана инде матур кыз бу миңа була дип армияга китеп бардым. Үзе белдеме соң бу миңа була дигән сүзне? Юк, белмәде. Юк, белмәде. Улар каймысын. 2 ел хезмәт итеп кайткач, клубта бал маскарад бар иде. Килеп кирдем дә, бал маскарадка шулай карап торам. Шушы кыз. Рөкия күз алдында тора минем. Менә шуна киттеңнәр. Монда бит әле Рөкияның да сиңа күзе төшү кирәк. Ул ягы ничек булды икән? Мин аңа башта каршы килеп йөрдем бит әле. Йөрмим дип. Ялындырып йөрдәр 1-2 елда. Үзе очрашып йөрде, үзе ялындырып йөрдеме кама? Юк, очрашып түгел инде, тига. Хайран сак көйләдең инде. Үзеңә карату өчен. Киләдем. Нәрсә этәргеч бирде менә шушы ялындыруларга бер нокта куярга? Ул үҗет үзенекен эшли торган кеше инде. Үзенең тәвәккәл булуы белән, шундый максатчан булуы белән караткандыр инде. Мәхәббәтле күз карашы белән гомер буе яшәү өчен нәрсә кирәк икән иң әүвәл ир белән хатынга? Бер-береңне ярату кирәк. Бармы соң ул үзе ярату дигән әйбер? Әллә күбрәк хөрмәткә корыламы гаилә? Хөрмәт дигәндә хатын кыз нәрсәне күз уңында тота сезнең гаиләдә? Хөрмәт итү, ярату, яратам дип әйтү түгелдер инде. Аның күбрәк гамәлләрендә күренә инде ул. Минең яратканын сизәм. Шулай эше белән, миңа карата мөнәсәбәте белән. Менә ярату шулай килеп чыгадыр инде. Мин бу сүзләргә 100% кушылам. Без инде татар халкына яратам дип кычкырып йөрү бик килешеп тә бетмәй. Бер-береңне хөрмәт итеп, бер-береңә юл куеп яшәү, шул ярату инде. Бу тирәләргә без инде күбрәк хәзер җиләк җыярга киләм дидегез. Икәү бергә җиләк җыярга киләбез дип. Җиләк җыйганда тукталып шушы матурлыкларга сокланырлык ара табыламы? Табыла, Аллага шөкер. Бу һәр вакытта язның үз матурлыгы, көзнең үз матурлыгы һәр вакытта да Вакыт табырга тырышабыз. Чыгарга, табигатькә дә. Без инде яратабыз буны. Гүл-җимешләр, гүл-җимеш чәчәкләре җыярга, мәтрүшкәләр җыярга чыгып китәбез бергә. Аннары безнең ичендә умарталыкта эш урында бергә чыгабыз, кырларда йөрибез. Тапшыруларны төшергән вакытта бер героебызның сүзләре искә төшә минем. Җәлил хәзрәтнең сүзе. Аларның кодасы хатынга ярыйм дип әниеңне рәнҗетә күрмә дигән гаять акыллы сүз әйткән. Сездә ничегрәк булды? Аллага шөкер. Сезнең әни белән Рөкия арасында калган вакытлар булмыйдыр имесең? Юк. Әни безнең бер вакытта да киленнәрне, кияүләрне нитмәде. Әгәр дә бер нәрсә булса, башта миңа эләгә иде. Башта үзеңнән эзләгән иде. Юк, андый хәлгә чыгмадык. Менә бу тормышыгызда дингә килү, динле булып яшәү, аның башлангычы кайларга тоташа? Бу безнең инде бабайлардан, әби бабайлардан, әти-әниләрдән. Балачактан инде. Минем дә шулай әби белән үстек инде без. Әбинең шулай иртәнге йокыдан уянганда инде әбинең шулай килеп, мөнәҗәтләр укыганы, җырлаганы истә, менә шундый макам белән матур итеп Коръән укып, менә шул
тавышка, йокыдан уянган хәлләр, вакытлар матур хәтирә булып саклана. Анар кияүгә килгәч инде әти яхшылап әле үзе язып, намаз дәфтәре язып бүләк итте үз кулы белән инде. Әни дә буш вакыт булган сайын әйдә бар өйрәнәтер дип шулай мөмкинлек бирәләр ялар яшь чакта. Эш кушканга караганда укырга өйрәнегез дибрәк әйтәдер яны. Шул балалар туганчы инде. Әти әниләренең һәрберсен шулай җайлап кына намазга өйрәтүләре, туган җирдә береккән нәселнең тормышы бәрәкәтлерәк дигән сабаклары да, якыннарының сүзен алга куйган балаларга, килен кияүләргә дә язын кардан ачылган җиргә төшкән тәүге яңгыр тамчыларыдай бик тиз сеңә. Зариповлар газиз яктагы бер генә вакыйгага, аның яшәешендәге бер генә үзгәрешкә дә битараф түгел. Әниләренең васыятын үтәп, төп нигез янәшәсендәге күлне яңадан торгызулары гына да ни тора. Бабай өйләнгәннән соң шушында килеп нигез сала инде. Һәм шушында нигез сала, шушында бакчада берничә корт асрый башлый. Һәм монда күл була. Ул вакытта бу күлдә әле кыйна торганда булалар. Менә бу җирлек монда ширемлек була, монда сабан туйлары була безнең. Үткәрелә торган була. Һәм шушы күлдә кыйны ат кыйындырганнар һәм кешеләр кыйынганнар инде. Шуннан соң еллар үткәннән соң ул күл кипте һәм агач басты, урман басты монда инде. Өрәңгә агачлары басты. Ул безгә бик ни булды инде, күңелсез булды. Безнең уйнап үскән җирләр шулай үзебезнең күз алдында шулай юкка чыкты дип әйтергә була бит инде. Шуннан соң biz инде безне җыелып чистартырга уйладык. Агачларны кистек, агачларны турап, моннан ташыдык. Монда күршеләр бездә ярдәм иттеләр барысы да инде. Чистарттык, аннан соң тракторлар чакырып казыттык, яңадан тирәнәйттек. Бик тирән бу күл хәзер менә бу моннан карап торганда сай кебек кенә, үзенең тирәнлеге аның 5 метр. 5 метрга якын. Шушылай су тутырдык инде, Аллага шөкер, менә инештән тегендә күрәсез анда су агып тора. Һәм бу әле әниегезнең васыяте Бу дә. әниебезнең васыяте, ул гомер буе шуның хыялы белән яшәде инде, шушы күлне чистартырга дип, аны тутырга дип, менә шулай. Әниебезнең сөйләүләре буенча без ишетеп беләбез, монда авылда бер юлы 13 йорт яна. Һәм шушында якынайгачтан гына шушы күлдән су ташып, су сибеп торып, 14нче өйгә ут кабырга ирек бирмиләр инде. Сезнең йортка. Безнең йортка һәм безнең каршыдагы күршеләргә инде менә алар калалар менә. Шушы күл саклап калган. Шушы күл якын булу сәбәпле моннан чиләкләр белән бер-берсенә су ташып шулай инде су сибеп торып, ут кабырга ирек бирмиләр инде 14нче елга. Ләкин 13 өй янып бетә инде. Һәм менә бу ташларны да ярларын матур итеп ныгыту өчен дип алып кайткансыз. Бу ташлар белән менә шулай кырыйларын матур итеп куеп чыгасыбыз килә. Шулай матур булып торсын өчен инде. Һәм дә монда балык җибәрдек инде менә. Балыклар үсәләр, Аллага шөкер. Быел инде авызда иттек, Аллага шөкер. Хезмәтнең җимешләре. Хезмәтнең җимешләрен әйе күрә башладык инде быел. Менә шушы туганнар арасындагы мөнәсәбәтләрне, шушы ташларны рәт-рәт тезгән кебек, җайлап кына, көйләп кенә яшәп буламы? Төпчек малайга. Ничек дип әйтергә, бу безне әтияни шушындый дини тәрбиядә тәрбияләделәр инде. Алар өлкәннәргә хөрмәт итү һәр вакытта өйрәттеләр шулай. Әтиебезнең әйткән бер сүзе бар иде, арагыз өзек булса, арагыз төзек булыр дип инде. То есть монда бу өзек дигән сүз ул төзек мәгънәсендә була инде. Гадел, тигез, тәвәккәл булса дигәнне аңлаткан инде, күрәмсез. Шул мәгънәдә. Туганлык мөнәсәбәтләрен, гаиләдәге ир-хатын арасындагы эшкерсезлекне дә
Артык тәфсилләп сөйләгән юк иде ди Зариповлар. Беренче күрешүдән үк безнең дулкынга киләнеп, күңелләрен ачкан гаилә хакында әле әйтер сүзләр байтак. Умартачылык, авыл хуҗалыгында җиң сызганып хезмәт куюлары, балның тәме ачы була аламы, юкмы дигән сорауга җавапны да киләсе чыгарылышта җиткерербез иншаллах.